Миндә ниһаять кунакта ир, егет, кеше Булат Шәйми. Нәрсә тартып кайтарды сине монда? Тотарлыкмы күбрәк куллана башлаганнар? Яңа кеше кайтты, димәк хәзер инде яңа сулыш булырга тиеш дип. Инде 3 ел булмаган бит инде андаймы? Ләкин барысы да истә, төрле матдәләр бүлеп чыгара ала синең баш миең, тәнең, сине дәвалый ала үзеннән үзе. Нинди генә чир булса да. Мин каядыр чит җиргә чыгып китсәм, мин инде ике параллель дөньяда булган кебек тоям үземне. Алмания ничек салкынрак миңа, минем өчен. Менә ничектер мин анда үземне беркайчан да өйдә кебек хис итмәдем. Алманиядә мин бер төрле булатым, да икенче төрле. Yemen Music продюсеры дип әйткәндә, миңа үземә теге горурлык хисе тула. Менә өйләнергә кайттым әле, кыз эзләргә кайттым әле дип. Шуңа күрә сорыйм инде синнән бу сорауны. Актуальмы дип безнең кызлар өчен. Актуаль кызлар сезгә мөрәҗәгать итәм. Миңа язсагыз, кыюрак булсагыз, мин һәр вакытта танышырга, аралашырга әзер. Мәхәббәт ул нинди бар, шулай кабул итү. Стресс. Сәлам, мин Алсу һәм сез Тасма проектын карыйсыз. Бүген миндә ниһаять кунакта ир, егет, кеше һәм нинди дип сорагыз, ул бик сәләтле, күп яклы музыкант, блогер, хәзер инде продюсерда Булат Шәйми. Сәлам Булат. Сәлам Алсу. Ничек килеп җиттең бураннарны йөреп? Аллага шөкер, әйбәт кенә килеп җиттем, ләкин юл аркылы чыгу бик озак икән сезнең монда. Юл утларын бер 2 минут көтәргә кирәк икән. Бу минем өчен яңа нәрсә, яңа тәҗрибә. Алманиядә алай түгелме? Андый булган юк, мин хәтта анда кыска гына булса да анда хәтта чыга идем юл аркылы утны. Көтеп тору юкмы? Мишәдә. Синдә бераз теге Стамбулда бит инде шундый трафик карап тормыйлар, чыгалар да китәләр. Шундый. Менә шундый Ритм бугаймы? Төрек каны бардыр инде миндә бәлки. Бардыр. Ярар. Ниһаять Казанга кире кайттың дип әйтергә була бит инде. Хәзерге вакытта ничек синең кәефләрең, адаптация ничек уза? Бераз суык тиеп алды кайткачта. Мин бу салкынны ничек кичерәм дип борчылган идем. Ярыйсы ул үзе. Теге үләрлек суык булмады әле аңа кадәр. Үләрлек. -15 булды, менә -15тә аягым катты, суык нидә торганда. Тукталышта торганда. Казанның һавасын әлегә аңлап торам, ничектер начар һава шикелле миңа. Авыр, суларга авыр Казанда ничектер. Әллә ягулык начар шунда аңлап торам әле ни икән. Авылга кайткач авылда рәхәт булды менә анда. Рәхәт инде һәр вакыт. Җәй көне кайтып килдем бит мин. Вакытта бер төрле тәҗрибә булды, анда шундый теге эйфория булды инде анда беренче кайтканда. Озак кайтмыш торганнан соң. Анда шулай ук теге авылга килеп төшүгә, машинадан төшүгә, аның һавасы шундук теге җанландырып җибәрде. Инде шундый хис булды инде. Таныш, ия кайткан хис булды ниһаять. Бу юлы кайтканда инде озак вакыт та үтмәгән шикелле, 3 ай үтте менә, җәйдән соң име? Синең белән дә менә күрешкәннән соң теге әле генә күрешкән шикелле тойгы бар инде. Җәй көне алай түгел, бөтен нәрсә яңа шикелле иде инде, ниндидер. Искечә яңа. Күп кайтмаган идең аңа кадәр. 3 ел кайтмаган идем рәттән. Кунакка да кайтмаган идем. Бик теләп кайттың, бик ашыгып. Кебек. Аллага шөкер, тәртип. Ярар, нәрсәләр белән шөгыльләнәсең хәзерге вакытта? Хәзерге вакытта әйтеп киткәнчә продюсер эшенә тотынам, әкренгә өйрәнәм. Ильяс Гафаров миңа өйрәтә әкренгә. Шул бераз яңа рольләрне башкарачакмын инде. Моңа эшләмәгән эшләрне башкарачакмын, шуңа күрә өйрәнергә кирәк. Ләкин кызык булырга охшап тора. Бәлки эксклюзив итеп әйтерсең, планнар бар. Бу чыгарылыш чыгачак гыйнвар тирәсендә, шуңа күрә әйдә ул вакытка күчтек дип күз алдым. Гыйнвардамы? Гыйнварда инде бер концерт көтелә. Сән күрдегез инде, аның нидә булды? Усалны көтәбез. Гыйнвар ахырында. Аның алдыннан аның яңа трегы чыгачак. Ансы сез ишетмәдегез, мин ишеттем. Ансы фит булачакмы әллә үзенә? Ул фит булачак. Ниһаять. Яңа жанр. Мин нык ошаттым бу жанрны. Ул һәр трегын яңа жанрда чыгара хәзер. Миңа бу бик якын жанр һәм икенче минутын әйтеп куям әле, үзенә дә яздым шулай дип. Икенче минутыннан соң мин тик тора алмый башладым анда, хәтта тыңлаганда. Мин трегын көткән идем менә релиз итеп инде чыгарырга дип. Шул вакытта
Ул фит дидең кем Татарстаннан берәрсе белән түгелдер инде или башка битмейкер беләнме? Татарстаннан дип беләм. Мин әле өйрәнеп кенә киләм, шуңа күрә белеп тә бетермим. Казаннан дип беләм мин аны. Казаннан бер битмейкер була микән инде ул. Шәп булайса китап гыйнварда чыгачак димәгәме? Гыйнварда чыгачак. Датасы пока билгесез. Ул минем өчен билгеле, сезнең өчен белмим, аны соңрак әйтәләр булыр. Ярар. Ага. Ладно, тагын нинди планнарыгыз бар? Менә я мюзикны бит инде барыбер ничектер концептуаль яктан син барыбер үзеңчә күз аллыйсыңдыр, тем более хәзер Европа тәҗрибәсен алып кайткач дип әйтик инде барыбер синең күз аллавың менә кызык. Әлегә ниндидер планнар курмадык без. Мин чөнки кайттым да шундук тотындым дип әйтергә була. Утырып Ильяс белән нидер план кордык дип әйтә алмыйм. Ул миңа әкренгә күрсәтә башлады, таныштыра башлады. Безнең артистлар белән, гомумән эшләүче кешеләр белән, әйме? Нидер план кору әлегә булмады. Булдыр микән ул белмим мин. Ну, хәзер бит инде син начальник булгач, син аны инициатива синдән булырга тиеш кебек. Миннән булыр, мин үземне ителим. Мин нидер тәртип булуын теләр идем. Яны инде берничә тапкыр әйттем башкаларга да, ягъни нидер планлаштырабыз икән, аны вакытында эшләргә теләр идем мин. Гомумән әйткәндә, шундый. Иҗатка килгәндә яңа артистларны җәлеп итеп, танытырга теләк бар инде. Булганнары белән дәвам итеп, эшне дәвам итеп, бәлки бездән киткәннәрен яңадан җәлеп итәргә теләр идем. Мәсәлән, Бүтін серләрне ачып бир инде иде. Юк, мин әлегә план дип әйтмим моны. Теге гомумән әйтәм мин. Ниндидер төгәл планнар юк әлегә. Аңладык. Ярар, тагын Казанда нәрсәләр белән теге шөгыльләнәсең дип сорыймсың? Мин әле Казанда бер атна элек кенә яши башладым дигән була. Син димәк хәзер күбрәк авылда түгел, Казанның үзендә торачаксың. Менә Казанның үзендә торачакмын булып чыга инде, чөнки бу продюсер эшенә килгәндә һәрвакыт каядыр булырга кирәк була дип аңлыйм. Мин бәлки өйдән дә эшләп булыр дип уйлаган идем, чөнки минем башта күз аллавымча бәлки шәһәрдән читтә тору булыр дип уйлаган идем. Ничектер Казанның үзендә торасым килмиде шикелле. Һәрвакыт теге атна буе тормас идем, мәсәлән, 2 көн авылда, 3 көн мондамы, шундыйрак режим күз алдына китергән идем мин. Ләкин хәзер инде шәһәрдә күбрәк булырмын дип уйлыйм. Шул чаралар, ниләр оештырасы булса. Миңа калса, музыкада һәм гомумән шундый мәдәни өлкәдә иң кызу чак ул җәй көне бит инде. Сезоннар бар инде. Сезонны дигән әйбер барыбер. Ну, менә яңа кеше һаман саен ниндидер учак өстәп торыр, энергия өстәп торыр дип ышанасы килә. Шуңа күрә бүтән өметләр һәм ниндидер шундый күзәтеп торачакбыз инде, шулай була. Син белән бергә эшләячәкбез. Мин синең белән бергә эшләячәкбез, әйе. Но минем планнар пока шулай ук ниндидер подвешенное состояниедә, шуңа күрә үзем турыда әле теге әйтә алмыйм. Ярый. Вот, ансын аерым сөйләшәсе булыр. Менә шул. Тагын шундый сорау бар иде. Син бит инде менә 3 ел кайтмадым дидең. Аңа кадәр синең кайчан киткәнеңне мин төгәл белмим. Син Алманиядә укыдың дип беләм бит. Андагы тормыш турында да бераз сөйләшеп алыйк әле, чөнки аудитория безнең төрле, белүемчә, чит җирләрдә торучылар да бар, синең тәҗрибәң барыбер кызык. Бәлки кемдер күченергә җыенадыр, аларга да кызык булалар. Әйдә, сөйләп кит әле, нинди тормыш белән яшәдең син ул чит җирләрдә дип әйтик, Европада. Мин 5 ел элек киттем. 20-нче елда укырга киттем. Стипендия белән һәм 3 ел элек тәмамладым булам инде. 2023 2 ел элек тәмамладым. Магистратураны, тел белемен укып чыктым мин Нюрнберг университетында. Башта шунда торып, аннары 2 ел элек Мюнхенга күченеп, анда тордым. Эшләдем. СММче булып эшләдем. Тел белеменә турыдан-туры бәйле булмаса да, телне кулланасың бит инде СММче булып эшләгәндә. Беренче компаниядә инглизчә булса, икенчесендә күбрәк алманча булды менә. Соңгы ел мин күбрәк алманча текстлар белән эшләдем һәм клиентлар белән эшләргә өйрәндем. Эшкә килгәндә әйтеп китә алам инде. Алманнар белән яшәргә туры килде. Без уен кораллары саттык безнең компания. Барыбер музыкадан ерак китмәдеңме? Менә соңгы компания музыкага бәйле иде.
handpan деген ойын құралын саттық біз анда. Ол бик қымбатлы инде. Қолдан эшләнгән ойын құраллары. Ана татарлар күреп, менә соцшелтерләрдә бу нинди казан соң дип сораганнар иде. Аш нәрсә палау пешерә торган казанмы бу дип сораганнар. Ашырга булсын инде безгә. Татарларга шул. Мин Нюрнбергта укыдым да, Мюнхенда тәмамладым дип әйтергә. Юк, Мюнхенга мин укып бетергәч күчендем, әйме? Нюрнберг инде кечерәк шәһәр иде. Икесе дә Бавария. Бавария ул Татарстан зурлыгы белән бер, якынча бер булган. Алманиянең бер Бундесланд, ул регион шикелле инде. Шунда булдым мин. Матур җир, табигаты матур, Мюнхен тирәсендә күлләр күп, Альп таулары бит инде. Мюнхеннән ерак түгел. Шул, бераз Европада сәяхәт кылдым, Италиядә булдым. Бүтән җирдә татарлар бар. Италиягә килгәндә дә исламга бардым кунакка, мәсәлән. Исламны таныйсыз инде сез? Ул Казакъстаннан дип беләм. Казакъстан татары. Егетне, Сәләтле, бик ачык йөзле, кунакчыл. Рәхәт булды анда менә. Алманиядән башка илгә барганда, менә шул Италия дик, Испаниядә булдым мәсәлән, Хорватия. Ничектер миңа җылырак тоелды анда. Алмания ничектер салкынрак миңа, минем өчен. Менә ничектер мин анда үземне беркайчан да өйдә кебек хис итмәдем. Бу ничә ел дәвамында, әйме? Менә башыннан алып, миңа пандемия туры килде иң башында. Шунысы да кызганыч. Мин университетка барып укымадым. Беркайчан да офлайн булды. Пандемия вакытына туры килүе. Теге иң адаптация вакытына туры килгән инде димәгәме кеше. Мин башта кичкенәрәк бер авыл кебек җирдә идем. Наргына Нюрнбергка күчендем. Шулай кыенрак башланды андагы тәҗрибә. Аннан яхшырак булды. Мин дә барыбер дә анда сөйгән кешем булып, аның белән тордык 1 ел. Аннан аерылыштык, менә 1 еллык һәм нары үзем белән тора башладым да, инде бу ел кайтырга карар кылдым. Бу ел язын. Шул. Ничектер анда үзең генә булганда бигрәк тә татарлар белән без аралашып тордык ул, ләкин сирәк аралашу иде ул. Безнең сөйләшү клубы бар иде мәсәлән, татарча сөйләшү клубы. Шуннан кала без бик алай күрешмәдек тә алар белән. Индидер менә теге монда Казанда шикелле уртак нәрсәләр булган кешеләр алай күп тимәс иде монда. Индидер уртак проектлар, монда һәрвакыт индидер уртак нәрсәләр бар. Барыбер әлегә баягы Казанда татарлар комьюнитисы барыбер ничектер формалашкан һәм кая гына барсаң да барыбер шул кешеләр белән кисешәсең. Теге бу бер яктан бик җайлы да, икенче яктан бик тиз туйдыра да. Менә син аны үзең бераз торгач сизә башларсың дип уйлыйм инде. Хәзер әле ул сиңа бик теге кызык, бик комфортно кирип китер өчен. Но аннарсын ниндидер яңа сулы җитми башлый. Шуңа күрә мин сиңа әйтеп, менә алдан әйтеп куйдым, теге яңа кеше кайтты, димәк хәзер ниндидер яңа сулыш булырга тиеш дип менә шундый өмет белән шулайрак даже шул якка. Элек Казанда укыганда мин аны тоймыйдым, андай. Комьюнити булуын. Юк. Гел бер кешеләр белән аралашам, миңа кызык түгел дигән нәрсә минем аны туйгы булмады ул 5 ел эчендә. Мин авылдан күченеп 5 ел монда укыдым бит инде. Мин һәрвакыт миңа ничектер кызык иде. Ниндидер гел үзгәреш булып тора иде шикелле вакытта. Хәзер бәлки үзгәчәдер инде. Бәлки мин үз коконымда койный торган кешедер. Ул ягы да бардыр. Барыбер иммиграцияны узган кеше ниндидер эксклюзив, уникаль тәҗрибә уза дип әйтергә була бит инде. Бәлки син үзеңдә ниндидер яңа яклар ачкансыңдыр. Әлбәттә. Сөйлә әле иде. Менә җәй көне кайткач та элекке тормышка кире кайттым шикелле тоелды бер караганда, әйме? Бирәк тә авылда менә теге безнең йорт, әтияни, йорт тирәсе үзгәрмичә шул торган шикелле тоела инде, әйме? Бүтән теге хәтта өйгә кергәч тә һәр нәрсә кайда икән, тән инде хәтерли, кая нәрсә кая торганын да беләм, инде 3 ел булмаган бит инде анда, әйме? Ләкин барысы да истә, хәтта сәгать диварда эленеп торган якны хәтерлим, аны башка җиргә куйганнар, ләкин мускул хәтере
шул якка бер ай инде башына. Сәгатьне башка җиргә күчереп куйганнар мәсәлән. Шундый кызык күзәтүләр булган иде минем. Казанга килгәндә дә бер яктан караганда бөтен нәрсә шул ук шикелле булды миңа. Ләкин яңа нәрсәләр дә бик күп икән дигән уй килде миңа. Татарлыкны күбрәк куллана башлаганнар, татарлыкны бренд буларак күп куллана башлаганнар. Ничектер блогерлар арткан шикелле тоела миңа менә бу арада. Трендта, ия. Татар Татар сөйләшербез. бренд буларак менә күп кулланыла. Һәм нәрсәле? Менә бу элекке нәрсәләргә яңаша карыйм дип әйтер идем. Кешеләр белән мөнәсәбәткә килгәндә дә, якын кешеләр белән инде башка читтән караш бар. Кара мөмкинлеге бар минем хәзер. Үземнең ниндидер электән калган паттерннарымны мин күзәтә алам хәзер. Кеше белән аралашканда элекке гадәтләрне, мин аларны хәзер читтән күзәтеп, кирәк булса үзгәртә алам. Ягъни үскәнсең инде. Ул бит инде кеше белән аралашканда күрәсең андый нәрсәне. Теге реалиядә, Алмания реалисеннән да башка паттерннар. Мондагылары инде элеккеләре, аларны мин күзәтә алам. Ягъни. Шул. Юкмы шундый хис, әйтерсең лә, менә Алманиядагы тормыш һәм мондагы тормыш ул ике төрле тормыш. Ягъни менә син кайтып төшәсең Татарстан җиренә, там өйгә кайттың, тегендә кайттың, шулай ук, мәсәлән, бераз гына булса да үй хисе бар, но барыбер ул икенче тормыш кебек. Ни өчен сорыйм? Чөнки мин каядыр чит җиргә чыгып китсәм, мин инде ике параллель дөньяда булган кебек тоям үземне. Һәм берничек тә, бу бит минем тормыш дип менә кабул итә алмыйм. Синдә андай бер юкмы? Ике тормыш шикелле, килешәм моның белән. Алманиядә мин бер төрле булатмын да, икенче төрле дип әйтергә булыр иде. Һәм Казанга менә җәен килгәч тә, шундый җылы каршы алды шикелле тоелды ул миңа. Танылганрак булуым да инде хәзер теге язылучылар күп бит инде кешенең тануы да шул нейне бирә, тойгыны бирәдер инде. Кая барсам да анда теге җылы кабул итүләре, танып алулары уңайлырак. Кеше белән аралашу, танышу дип әйтик. Мин дә сине Алманиядә вакытта белеп алдым, шәхси белән яхшы эшләде. Менә соңгы ел эчендә минем генә түгел, күп кешенең язылышлары күбәеп, татар темасы ярдәмендә үскән кешеләр күп булды шикелле, менә бу 25нче елда бигрәк тә. Минем быел гына бер 15 мең язылучы җыелгандыр ул. Түгел хәтерләмим, шул тирәсендә. 15-20 булырга мөмкин хәтта. Син үзең кемнәрне мәсәлән күзәтеп барасың татарлар арасыннан? Язылган кешеләрдән, музыкантлардан Фәүзия бар мәсәлән, Дәфнә, Айгизә, Рәмис абыйның кызы. Рәмис абыйның үзенә дә язылдым әле күптән түгел. Үзебезнең музыкантлар, артистлар инде Усал, Малси Music, Нурбәк, Байбулат. Аерым перформансларыныз. Сиңа язылып, сине күзәтеп барам. Күзәл, Әхмәт Гәрәй шулай ук менә үстереп җибәрде. Аның да татарча алып баруы күңелгә якын. Айгизәнең менә урысча сөйләве, аны тәнкыйтьләр идем бераз, чөнки татарча сөйләп субтитр куярга булыр иде дип уйлыйм мин аның очрагында, ләкин урысча алып бара. Аның аудиториясе, минемчә, татар аудиториясе барыбер дә, шуңа күрә. Ләкин аның турында түгел яра хәзер. Тагын кемнәр? Күп менә җырчы бер егет бар анда, тагын ул миңа тәкъдим иткән иде бергә видео төшерергә. Күбрәк музыкага бәйле кешеләр шикелле инде. Танылган кешеләр. Төркиләр, казаклар, үзбәкләр бик юк. Төрекләр бар бугай инде бераз. Блогерлар. Менә бу этно һәм локаль трендка тартылу, ул син
Әйтә аласыңдыр инде, ул гомумән дөнья буенча күзәтелә торган әйбер дип аңлыйм инде мин аны. Чөнки менә бу пандемиядан соң күп кеше шулай үзенә ябылып, ничектер эчендәге әйберләрне чыгара башлады кебек, үзенең тамырларына тартылды кебек, менә шуннан килеп чыккан әйбер түгелме дип мин аны уйлыйм. Бөтен дөньяда микән белмим, бездә менә сизелә әлбәттә, Татарстанда. Татарстаннан алсак, я башка бәлки Чит регионнарда да бар кебек. Андый Ну, мисаллар. пандемия түгелдер инде. Башка 2022 елдан соң башлангандыр дип уйлыйм ансың. Identityга ниту, identityга якынаю. Барбер шулай да син шушы этник контентны үстерүче кешеләрнең берсе дип әйтергә була бит инде. Әйтик, синең YouTube каналың һәм гомумән синең социаль челтәрләрендә син беренче, трендсеттер булып чыгасың бит инде. Ни өчен син үзең шушы юнәлешне алырга булдың? Ничектер алдан күреп яки күңелеңә якын булып кирип киттеңме син бу эшкә? Үзеннән-үзе ул видеолар күбәя барды, менә узган елдан бирле булам инде ул. Ел ярым элек башладым бугай мин нәкъ менә кыска видеоларны күбрәк төшерә башладым, гитара белән җырлап, төрле төрки телләрдә. Менә төрле төрки телләрдә ел ярым элек башланды. Мин вакытта эшсез утыра идем бугай әле. Бер 3 ай эш эзләдем Мюнхендә утырганда. Шул арада башлаганмындыр мин аннан инде дәвам иттем, чөнки теге күрәсең бит инде видеоның каралганын. Менә шушы аудиторияның игътибарын мин җәлеп иттем, дәвам итеп карыйм әле дип. Үземә дә кызык булган өчен төрки телләрне тәрҗемә итеп, аларны да өйрәнә барам бит инде шул тәрҗемә иткән вакытта. Шулай киттән ары. Мин нидер теге максат куйдым дип әйтә алмыйм, миңа үземә кызык булган өчен шулай төшерә башладым. Сиңа күбрәк кемнәр язылган? Татарлармы яки башка төрки халыкларда бармы? Анализлаганың бармы? Аны аналитиканы карасаң төгәл дә әйтеп буладыр инде. Минемчә, мин хәзер якын чагын әйтә алам. Яисә төгәл карый алабыз. Әйтә кара. Карыйбыз. Кара. Аны миннән кеше сорый, мин гел ни? Кара, үзеңә дә файдалы булыр. Монда иң күбе 90 көнне карап була ахсы. 90 көн. 3 айны, ия. Иң күбе. Сентябрьдән алып, мәсәлән, 4 миллион карау булган барлыгы. Сентябрьдән алып хәзергә кадәр. Шактый. Reels. Audience are not available for this time period. Демәк, 30 көн өчен карап була инде аудиторияның демографиясын. Кара. Менә әйе. Карыйбыз. Ничә карау? 793 мең караудан иң күп каралган ил Үзбәкстан, иң күп карый торган ил, икенче урында Төркия. Аннары инде Русия дип язылган, монда Татарстандыр инде минемчә. Демәк, 25% Үзбәкстан, 25 Төркия, 15 Татарстан дейик. Һәм Казакстанда бар. 800 мең караудан. Шулай итеп, без санап чыгара алыр идек. Сезгә бирем, комментларда языгыз. Ничә мең карау Татарстаннан килгән икән? 15% булса. Әйе. Һәм мин 4нче урында нигәдер Казакстан, мин 3нче урында булыр дип уйлаган идем кимендә. Үзбәкстан ни өчен күбрәк? Минемчә, соңгы айда Рабит Батулла белән видео күп каралды. Аны YouTube'та үзбәкләр бик күп карады, әйме? Анда гел үзбәк комментлары гына. 25 мең карау булгандыр. Reels'ны үзбәкләр күбрәк караган дип белмәгән идем мин. Демәк, монда да нигәдер үзбәкләр безне күбрәк аңлый шикелле. Телне дип әйтәсең. Әйе. Беренче Үзбәкстанга барып җитте бу видео. Хәзерге алгоритмнарны инде. Шуңа күрә бу саннар үзгәреп торган мөмкин айдан айга. Бу айда гына шулай була. Искә төште ни. Сез, по-моему, тараф белән кыргыз яки үзбәк үзбәк кыргыз лейблына җибәреп карадыгыз. Кыргыз лейблы, Корылтай. Әйе. Без алар белән килешү төзеп чыгардык менә икенче альбомны. Ул 2024 елда булды. 2024 елда узган ел чыгардык. Майдамы, апрельдәме чыктың бу ел сезнең? Майда булды. Август булды ул? Начар. Мен оттым инде.
Бәлки яз көне булгандыр ул. Яз дип хәтерлим мин. Яз ахыры микән? 25 май түгел микән ул? Яра, музыка темасына кирип киткәнче, блоглар белән тәмамлыйк әле. Менә барыбер блог бит инде ул даимилекне таләп итә дип әйтик. Һәм синең контентыңда аеруча теге телләрне тәрҗемә итәргә, җырны башта язырга, әзерләргә барыбер ниндидер әзерлек кирәк алдан. Ничек вакыт җиткезергә, ничек ярты юлда ташлап калдырмаска, ул яктан синең бу эш ничек бара? Минем ул күбесе, менә ул төшергән видеоларның, быел төшергән видеоларның күбесе акустик башкару иде анда минем. Гитара һәм җырлыйм, гитарада уйнап җырлыйм. Ниндидер теге production юк иде анда, аерым яздырып түгел, камераны куйдым, видеога төшердем. Менә шулай булды күбесе. Шуңа күрә Ул ул син ракурсларны да бик кызыклы итеп алыштырасың кебек ничек? кайбер видеоларда, алары сирәгрәк. Шуңа күрә күбрәк инде камераны куйдым да бер ракурстан гына төшердем, андыйлары күбрәк. Шулай ук китерләрдә. Бәлки 60% алар име? Калган 40% менә шул узаграк вакытны таләп иткән видеолар. Ләкин алары да максимум 2-3 көн таләп иткәндер дип уйлыйм. Мин гадәттә ничек эшләйдем? Идея килде, илһам килде, шундук эшләргә тырыша идем мин аны. Чөнки ул кыска видео, ул 1 минуттан әзрәк булырга мөмкин. Һәм алар инде менә шу 2-3 көн эчендә әзер була иде минем. Бәлки син тулы бер җыр турында әйтәсең дә, теге 2-3 минутлык. Бу бит кыска рилс гына. Кыска видеолар әйе. Күп кеше комментларда сорый инде, тулы җырны чыгарасызмы дип. Менә андый комментлар күп булды бу арада. Ләкин ул андыйны чыгара башласаң, әлбәттә, озак вакытны таләп итә. Янда 1 ай буе эшләргә мөмкинсең, музыкасын яздырудан алып, чыгарга кадәр. Әйе. Кыска видеолар шуңа күрә алар кыска. Чөнки озыны аның вакытын таләп итә. Шуңа мин кыска форматка күчеп беттем бу соңгы ел эчендә. Ну, барыбер кыска видео булса да, аның өчен берничә дубль кирәк. Минем гадәттә, менә беренче дубльдән төшерәм диям дә, җыным чыга башлый, мин бөтенләй бер камил булырга тиеш. Вот соңгы арада гына ничектер әле теге ярар, барса барыр инде дип күз йомып эшли башладым. Но кыска видео булса да, ул барыбер шуңкатлык көч таләп итә. Мин кайчакта теге төшергәлим дә инде шулай берничә тапкыр. Карыйм, монда 40 видео булырга мөмкин. Әйе. 40 тейк ягъни. Әйе, әле ул телефонның памяти тула башламаса, анысы да тула башласа тагын бер бәлә. Аны кеше күрмәй, шундыктан шулай кат-кат яздырам мин дә. Ну, ярар. Гомумән, социаль челтәрләр ул бик обманчивый әйбер, шуңа күрә. Әйе. Бик обманчивый әйбер. Бик өстән генә күрәсең кешене. Шуңа күрә подкастлар карагыз. Подкастларны шуның өчен яздырабыз. Сезнең өчен. Әйдә, иҗатка күчәбез. Әйдә. Ну все, менә кайтты безнең хәзер Булат. Булат белән Нияз воссоединились дип әйтсәк була. Тараф турында сөйләшәбез. Тарафның планнары нинди? Кем белми, Булатның һәм Нияз белән аларның уртак проектлары бар. Тараф дигән электрон музыка күбрәк бит инде сезнең анда име? Хәзер алга табанчык буладыр. 50-гә 50. Беренче альбом алаяк электрон түгел иде инде. Икенчесе электрон. Соңгысы, әйе. Менә шу тараф дигән проект турында сөйләшәбез хәзер. Әйдә, сөйләшеп алыйк. Әйдә, башладык бит инде менә нәрсәдән башка лейблда чыгарып карадыгыз. Хәзер бит инде Ямида булгач, син Ямида чыгарга тиештер инде. Тарафны кире Ями мюзик лейблына кайтарам. Син шул артист турында сөйләгән идең, Шуңа диме? күрә продюсер булдым мин. Әйе. Юк, күптән түгел генә килде бу тәкъдим Ильястан, дөресен әйткәндә, ул теге алдан ук планлаштырган, әле 1 ай булгандыр тәкъдим иткәненә. Бәлки әзрәк күбрәктер. Мин әлбәттә бик сөенеп ризалаштым. Чөнки Ильясның андый сыйфатлы, зур эшен дәвам итте дип әйтәйин инде. Минем өчен мәртәбә ул, менә зур мәртәбә минем өчен. Аның эше чынлап та күп. Чөнки ничә еллар буе шундый сыйфатлы альтернатив инди музыканы үстергән кешеләр белән эшләү миңа бик кызык. Мин шундый ук ризалаштым әлбәттә. Һәм ул ниндидер статус шундай теге. Сразу исем. Ями мюзик продюсеры дип әйткәндә, миңа үземә теге горурлык хисе тула. Нашо. Ильяс синең консультант ролендә калачакмы ул? Ильяс ул
Барыбер дә лейблның эшендә катнашыр шикелле тоела миңа. Без андый төгәл әле билгеләмәдек ничек булачагын. Мин киресенчә мин аны әлегә алыштыручы кебегрәк шул рольдә йөрим. Өйрәнеп беткәч, бәлки тулысынча миңа тапшырасы килер, аның карарбыз инде. Ул аның җимеше бит инде бу проект. Аның гына түгел, әлбәттә, ул һәрвакыт безнең дусларыбыз, танышларыбыз белән эшләп тора инде, алардан башка булмый инде, әлбәттә. Ну, аның нинен чыккан инде. Ләкин әйе, Күңеленнән алар чыккан. бергә эшләгән бу проект дип әйтик инде, Ильяс кына түгел. Нәрсә әйтәйем әле? Тараф турында. Әйе. Тараф турында әйткәндә, әйе, Нияз белән без җәй көне үк күрешеп, табигатьтә әзрәк уйнап та алдык. Ләкин күп иҗат итмәдек әле без. Җәй көне тиз генә булды бит инде, 1 ай ярым булды мин. Анда алай утырып уйнап алырга мөмкинлек булмады. Иҗат итәргә. Алга таба мин телим. Дәвам итү Нияз да тели, анда теләге зур. Әлегә без әле синхронлашып бетмәдек. Гомумән әйткәндә, әйеме? Детальләрен бәлки әйтергә кирәкмидер дә миңа. Синхронлашып бетмәдек. Аның бит инде үз тормышы булды моңарча 3 ел буе. Мин монда булмадым бит инде, минем үземнең тормыш булды. Барыбер теге читтә торганда бер-береннән тормыш темпы үзгәрә, ниндидер теге Карашлар үзгәрә инде, әйе. Карашлар безнең бәлки алаяк үзгәрмәгәндер дип уйлыйм мин. Но барыбер дә икебездә дә үзгәрешләр бик зур үзгәрешләр бар, әлбәттә. Ләкин без барыбер дә карашларыбыз безнең бер төрле дип уйлыйм мин. Музыкага килгәндә күптән утырып иҗат иткәнебез юк, менә бер-беребез янына утырып. Без икенче альбомны онлайн яздырдык бит. Әйе, әйе. Бу шулай ук икенче төрле тәҗрибә әле. Бик авыр булгандыр ул, миңа калса. Узаграк булды ул, әйе, узаграк, булай авыр дип мөмкин нәрсә. Ләкин ул аның яңгырашы инде аерыла, булай күрешеп эшләгәннән. Ничек бүлдегез сез? 50-гә 50-ме? Чөнки, мәсәлән, текстларны кем яза, битне кем әзерли? Икенче альбомына килгәндә Нияз шулай ук күбрәк текстларны язды. Беренче альбомда шикелле. Ул безнең шагыйрь. Әйе. Ләкин мин дә бу юлы текстларны язуда катнаштым. Ну, үзем язмадым, туплауда дип әйтелгән текстларны туплауда. Мәсәлән, Матур бит җырының текстына килгәндә, әсәрне куллану идеясы икебездән дә килде шикелле. Нияз да, мин дә бер юлы ничектер шулай матурлык әсәренә нигезләнгән текст бит инде. Еникинең. Мин дә укыган идем аны, ничектер шундай синхронлашып булып алды безнең анда. Һәм аннары теге без бит инде аудио язмаларны кулландык, аларны бергә шулай ук сайлаган идек без Нияз белән. Музыкага килгәндә гадәттә Нияз миңа сампл җибәрә иде, чөнки аның әсбабы бар. Мин Алманиядән алып кайткан бер әсбаб. Korg Volca дигән ниләр инде, шундый кичкенә генә электрон җиһазлар. Шунда бит төзеп, ул миңа җибәрә иде дә, без шуннан ары үстерә идек бергә. Гадәттә. Нашол. Нидер кайтавызлар килдеме шушы альбом буенча? Чөнки үзең дә әйтеп киттең, беренче альбом башкачарак иде инде 18 бит инде. 18. Әйе. Икенчесе гомумән башкача кәефтә, жанрда. Нинди кайтавызлар килде? Чөнки миңа икесе дә бик ошады. Миңа кайтавызлар җитмәде. Дөресен әйткәндә. Ничектер чыгардык та онытылды шикелле ул. Сез бик кызыклы сторителлинг форматындагы видео чыгардыгыз. Видео чыгардык. Ул менә шундай берләр бик җитми кебек ул менә хәзерге музыкантлардан, чөнки ярый анда сниппетлар чыга, ләкин ниндидер тере аңлату, җиткерү. Әйе, бер яктан иҗат ул ниндидер теге сер, шундай тайны белән акутанный булырга тиеш, теге аудитория үзе уйлап бетерергә тиеш, но икенче яктан барыбер музыкантлар тарафыннан, артист тарафыннан дир әйберләр сөйләнсә, ну какая-то интимная связь, что ли, устанавливается аудитория. Менә шул әйбер җитми. Миңа да кызык булыр артистларның шулай видеоларын карарга. Ниязның тәкъдиме булды дип хәтерлим бу видеоны төшерү. Ну, әлеге дә баягы бөтен кеше дә теге камера каршысына утырып сөйли алмыйдыр, но барыбер ниндидер хотя бы минимальный охват өчен. Менә лейбл шундый эшләр белән шөгыльләнә алыр иде. Миңа кызык булыр иде артистларны менә шулай дип төшереп, шундый видеолар чыгарыр идем, мәсәлән. Ну, җитми анда
кешеләр. Лейблның әйеме артистлар белән эшләвен шулай итеп яхшыртырга була дип уйлыйм, нидер төрле форматта видеолар төшереп тә, статистиканы бүлешеп, тиешенчә башка лейбллар ничек эшли, шул әйберләрне кертеп җибәрергә булыр иде. Бәлки вакыт чыннан да җитәрлек булыр минем. Аларны эшләргә. Анда юридик якларда бик төгәл эшләнергә тиеш мин. Килешүләр белән эшләнергә тиеш бит инде. Әйтәм, синең Европа тәҗрибәсе булгач, барыбер башкача корылачактыр инде ул, дип уйлыйм. Карарбыз, ничек булыр. Әйдә, тарафка кире кайтабыз. Тагын нинди планнарыгыз бар? Менә кайттыгыз хәзер. Әле план курмадык, мин әле счетнарык кына кайттым бит. Әле мин яраклашырга тырышам. Как будто ярты ел элек кайткансың кебек уже минем өчен. Әйтәм бит, җәйкендә шулай булды. Кирип киттең, уже у всех на слуху булады. Ничектер шулай, менә кайткач та тиз иеләнәм шикелле тоела инде ул. Ләкин әзрәк кирәктер бәлки миңа. Slow down. Дигәндә монда йөри башладым. Үземне тыңларга утырып, менә тынычлап утырып торырга әлегә вакытны алмадым бугай әзрәк. Шул кирәк кебек тоела миңа. Нияз белән әле тынычлап утырып, менә иҗат итүгә әле без тотынмадык. Нинди нәрсәләр планлаштыруга. Шул чыгышны тиз-тиз генә әзерләдек тә, чөнки мин кайттым да, шундук без әзерләнә башладык сойларга чыгышка бит инде. Стресс. Шуңа чәчим куела. Стресс аркасында. Но менә ул стресс. Климат ярамады инде сиңа. Климат та түгел ул. Ул стресс тойгысы. Кеше аңа бәйлелек әйтергәндә формалаштыра түгел инде. Кешенең бәйлелеге туа стресс гормоннарына. Әгәр дә ул еллар буе шул халәттә яши икән, мин шуны үземдә үзгәртергә теләр идем, ягъни минем стресска бәйлелек бар. Ул инде әлбәттә теге аңлы рәвештә түгел, синең тәнең шулай әйләнгән гел стресска. Һәрвакыт менә инде тынычландым, башта тәртип дигәндә дә эзли башлый үзеннән үзе, баш мие артык уйлый башлый. Тревожность. Менә мин шуны үзгәртергә теләр идем үземдә. Әлегә менә кайттым, ярар, әкренгә генә тегесен монысын эшләргә теләр идем, ашыкмыйча. Җайга салып. Менә ярар чыгышны ашыкмышык эшләдек инде, ярар анысы булсын. Алга таба әкренрәк шулай. Ну, кыш көне, в принципе, андай бер әле мөмкин, но җәйгә таба темплар арта башлый. Разгон җыя башлыйсың да, анда уже бөтенләй. Чөнки мин җәйдән соң бер хәлдә калмады, әле менә һаман үземә килә алмыйм. Интегәм, хотя мин уже тынычландым, в принципе. Вот. Бу чыгарылыш чыкканда мин инде эштән киткәнемә 2 ай була микән, 3 ай булыр микән, белмим. Вот, бәлки мин уже яңа эштә буламдыр инде, но миндә менә шундый үсеш этабын кичерәм дип әйтергә була, менә шундый постоянный чабудан туеп, бераз гына ял итү, үзеңне ишетү кирәк икән ул, чөнки менә эштән киткән беренче атнаны мин өйдә утырдым дияргә була, бераз чирләп алдым, әйме. Һәм менә шу 4 стена арасында үзеңне генә ишетү, тиле кеше белән, тилегә әйләнгән кебек, минем өчен шундый непонятный әйбер иде ул. Чөнки моңа кадәр бүтән булган фикерләрне, башта булган бүтән әйберләрне эшләп анда яки башка әйбер белән онытыла идем. Ә монда теге просто үзең белән кисешәсең и всё. Менә шундый инде хороший кризис, в хорошем смысле. Әлбәттә. Вот. Ярар, алайса сиңа рәхәтләнеп ял итәргә җайга салырга телим инде. Амин. Сиңа да шулай. Рәхмәт, ярар, җайланыр. Менә ансы да яхшы нәрсә. Ярар, җайланыр дип әйтеп куярга кирәк, шанырга кирәк. Барысы да җайланачагына. Мин шуңа өйрәндем бу ел. Яхшы нәрсә булачагына ышанырга. Ниятлисең инде. Чөнки нигә ышансаң, шуны күрәсең тормышында. Менә шул. Ягъни бу фикерләү көченә ышану була инде. Барысы да шул баш миеннән башлана, баш миеңне ничек программаласаң, тормышың шулай барачак. Шуны 3D чынбарлыкта күрәсең дип әйтәләр инде. Manifestation. Ярар. Музыка турында тараф белән димәк тәмамладык, әйме?
Tamamладық деп инде Әлеге күрешәбез. нидер әйтә алмыйм, ләкин инде ниндидер иҗат шаткылары бар дейік. Шул ук жанрда дәвам итәргә телисезме яки башка юнәлеш? Бераз гына үзгә булачак. Бәлки кире акустикка кайтырбыз. Акустик жанрга. Синең тавышың, конечно, искиткеч. Рәхмәт. Быел яхшырды бераз җырлавым. Син вокал белән шөгыльләнәсеңме? Мин вокал белән аерым шөгыльләнмим, ләкин менә бер ел буе еш-еш видеолар төшереп тору һәм үземне һәрвакыт тыңлау ярдәм итте. Вокалымны яхшыртырга, сыйфатын күтәрде бераз. Бәлки, менә иҗат буенча кемгәдер ниндидер кумирларың дип әйтмәгәндә, кемнең иҗатын тыңларга яратасың дип әйтик. Ничектер менә аерып әйтү гел кыен. Гел төрле башкаручылар кебек тоела миңа. Жанрларга килгәндә аерым бер жанрны әйтә алам. Ул psychedelic жанры. Psychedelic rock була ала мәсәлән андаймы? Психоделик дигән жанр аерым. Аның тармаклары бар әлбәттә. Шуңа кергән, мәсәлән, Алтын гөн төркеме бар. Суперски. Әйе. Аларны яратам. Менә вокал, син вокал турында сорыйсыңмы, кемнедер? Гомумән бәлки, гомумән әйтсәң. Ну, менә Tame Impala төркеме, несе башкаручысы ул бер егет инде. Unknown Mortal Orchestra дигән егет бар шулай ук да төркеме. Шулай шундый psychedelic жанрында яза инде ул, иҗат итә. Менә калган аерып әйтергә кыен. Син яңа музыканы еш тыңлыйсыңмы, яки барыбер теге нидер билгеле бер менә кемдер яратасың икән, гел шуның иҗатын гына тыңлап барасың? Мин гел яңаны тыңлыйм шул, шуңа күрә менә мин аерып әйтә алмыйм. Әйе. Мин гадәттә Spotify куллана идем. Анда рекомендацияләрдә минем чыгып торган музыканы, алар миңа көйләнде дә инде хәзер. Хәзер сүзсез музыка анда минем күбрәк. Инструменталь музыка калды. Ну, менә шул теге измәтләние җитмәгәндер инде. Инде медитатив музыка ишегәндә. Әйе. Джаз элементлары булган музыка күп чыга башлады. Һәм мин чынында өстәп барам үземә, шуңа күрә ул көйләнә ишенде минем шатканны белә. Шундый музыка артты бу арада. Бәлки, менә татарларны тыңлыйм дисең бит инде, әйме? Татарларда җитми торган жанрлар, җитми торган юнәлешләр бик күп бит инде. Менә синеңчә нәрсә җитми икән? Менә шушы әлегә әйткән жанрны мин үзебезнең иҗатта кулланыр идем. Аның элементларын. Psychedelic. Нидер шундый гитара яңгырашлары кертеп җибәрердем. Ул жанрда иҗат иткән кеше әлегә юк безнең. Ями музык лейблында. Һәм гомумән юк бугай. Татарстанда. Әйе, андый жанрда иҗат иткән кеше. Аны үстерергә була, тагын әйтә алмыйм тагын нинди жанрлар була икән. Булай башкаручыларыбыз күбәйде бу арада. Ями музык кына түгел, аннан тышта төрле жанрларда башкаручылар күбәйгән шикелле тоела миңа. Татарча гына түгел дип әйтәсең, Татарстанны гомумән күзаллагандамы? Татарча артмагандыр бәлки. Ну, барыбер күбәйгән бит инде алар, күбрәк башкаручылар бар шикелле тоела миңа. Ну, бар кебек, юк та кебек. Шулаймы сиңа шулай тоеламы? Әйе. Чөнки менә хәзер бүген Яңа бер юк кебек, белмим. Шулаймы? Ну, менә Дәфнәнең үсеп китүен аерып әйтергә була инде. Ну, бу бер ел эчендә, әйе, менә Дәфнәне аерып әйтергә була, тагын Дәфнәдән кала. Андый зур казаныш ясаганнар. Андыйларны белмим. Ну, менә казанышлар бик күренмидер бәлки, ләкин яңа йөзләр, яңа яңгырашлар бар бит инде алар. Шәп бар, мәсәлән, Шәп дигән. Әйе. Менә алар белән мин таныш түгел, кстати. Лейблдан тыш кемнәрдер күренгәли алар. Әйе. Күренеп ала. Но аларның берничә релизы гына булды әлегә. Күбрәк кирәк, әйе. Шуларны шуларга ярдәм итәргә кирәк күбрәк. Лейблның эшен үстереп җибәрергә кирәк. Но минем өчен яңа йөзләр күбрәк сиңа караганда, чөнки мәсәлән мин 3 ел элек таныганнарын белән чагыштырып әйтәм бит инде. Мәсәлән мин бүген Ями музыкның трекларын карап торган идем. Шу 3 ел эчендә чыккан трекларны. Барларга куштылар да инде миңа, Ильяс кушты да. Карап торам, күбәйгән кешеләр, ну, яңа йөзләр дә бар анда. Һәм анда татарлар гына түгел, менә Шану чыкты бит инде, шактый.
Башкортстаннан беләм Әйе, хәзинәдә бар әле. Менә төркиләр белән эшләүне планнарга килгәндә менә мин аны кертеп җибәргә теләр идем. Күбрәк Урта Азия халыклары белән дә эшне. Чыгып булса ул якка, Ниндидер танышлар ашам шунда әкренге. Андагы музыкантлар белән дә ниндидер фитлар ясапмы, бераз чарада катнашыпмы, беренче ул сәхнәгә дә чыксак, шәп булыр иде ул аудиториягә. Менә хәзер бит инде шулай ук трендта Казахстан дип әйтик, аңа таба Үзбәкстан да бик көчәеп китте дип әйтергә була. Барыбер аларның моделе сиңа ничек якынмы, якын түгелме? Ничектер алар да бит шушы этно юнәлеш белән эшлиләр, әмма үсеп китә аларның ул. Татарларда барыбер ничектер Шул. Казахстанда аудитория активрак, казак телле аудитория. Минем язучылардан да күреп була аны. Казак телен кертсәм видеога, шунда күп карау җыймы. Демәк, аларда менә 30 ел эчендә барыбер казак теленең статусы күтәрелгән инде ул. Рус теле күп кулланылса да аларда да, барыбер казак теленең статусы югары аларда. Шуңа күрә, алар мөстәкыйль ил булганга күрә, беренче чиратта. Аларның моделе, яхшы модель. Мин үзем күзәтеп барган артистлар бар. Еңлекне әйтер идем, аерып, әлбәттә, иң популярларының берсе, Шунда сыйфатлы клиплар төшереп бара. Аның белән киләчәктә бәлки эшләргә туры килер. Син аның белән танышмы әле? Мин аның белән язышканым бар, кыскача гына булай. Ләкин алай яхшы таныш димәс идем. Ничектер чыгып буладыр. Ул шулай ниндидер лейбл аша эшлиме? Аларның лейбллары bir егетне беләм мин, аның белән эшләүче егет. Лейбл микән ул? Хәзер менә лейблның роле ул да бер сорау, чыннан да мөһим ул лейблның роле дигән нәрсә бар, Яхшы сорау бу, Артистлар үзләренә промоушен ясый дип беләм инде. Бүгенге көндә күбрәк. Белмим менә. Минем өчен яңа эш бу. Карарбыз ничек булыр. Эксперимент. Ярар, бәлки читләрен тартсаң тагын да кызык булыр. Аеруча менә татарларны кисештерсәң, тагын башка төрки халыклар белән яңа фитлар кызык булыр миңа калса. Чөнки мин мәсәлән шулай казакларны күзәтеп барам. Һәм МД дигән Мади инде ул егетнең исеме, бәлки беләсеңдер син аны, ул шундый джаз яза иде баштанрак. Һәм ул соңгы елларда шулай кечкенә генә лейбл ачып җибәрде дип әйтергәме соң инде. Кызларны үстерә башлады. Шулай анда кечкенә генә аяу. Анда беләм күрәм. Менә шундый Руша да бар менә. Менә молодцы дип әйтәсем килә инде, шуңа күрә көтәбез тоже Татарстанда да андый дәрәҗәне. Тагын бер кызык тема синең белән сөйләшәсе килгән, ул мәхәббәт темасы, мин сиңа әйткәнмен. Мәхәббәт бит инде ул төрле була ала, кешегә була ала, туган якка була ала. Синең өчен иң актуаль хәзерге вакытта кайсы дип сорыйм әле? Барысы да актуаль инде аның. Гомумән, нәрсә ул синең өчен мәхәббәт? Мәхәббәт ул нинди бар, шулай кабул итү. Кешене нинди бар, шулай кабул итү. Һәм аның белән ихлас булу, була алу, үз-үзең була алу. Әгәр дә без романтик мәхәббәт турында әйтсәк, мәсәлән, чын була алсаң син кеше янында, менә ул чын мәхәббәттер. Һәм ниндидер мин мәхәббәт турында күбрәк өйрәндем дип әйтергә буладыр инде бу соңгы берничә ел эчендә. Ниндидер үсеш булды. Һәм үзем янында нинди кешене күрергә теләгәнемне яхшырак аңлый башладым, дия алам. Менә шундый ачышлар булды үзем өчен. Үземә карата мәхәббәт, үз-үземне яратырга күбрәк өйрәндем. Ул да мөһим. Үземне кабул итәргә, үземнең җиннәрем белән дуслашырга, дип әйтик инде. Куштанлык эчендә. Үземне яхшырак белә башладым. Менә шул. Мәхәббәт шул үзеңне яхшы белүдән башланадыр бәлки.
эмоциональ интеллект. Emotional intelligence була бит инде. Нуансында үстер була инде. Шул мөһим дип уйлыйм мин. Мәхәббәтне аңлар өчен. Ләкин үзең генә тәҗрибәсез генә ул аңа ирешеп булмый әлбәттә. Һәрвакыт сиңа шагылдырып торучы кеше булса, миңа ир кеше буларак, as a straight man, I need a woman. Әйе. Минем өчен янымда хатын булу мөһим. Үсәр өчен, агатыга үсәр өчен. Менә шул. Мин ишетер шул дип моңланып киттем. Моңланып киттем. Әмма син бит инде күптән түгел аерылгансың бу дип беләмәйме? Әйе, 1 ел ярым була инде. Татар кызы идеме ул? Әйе, татар кызы иде. Даже шит җирдә дә үскән. Шит җирдә дә әйе табыштык. Бик авыр аерылышы булдымы, ничек булдымы? Чөнки әйе. Чөнки ни? Юк, сөйләннәр истим. Истәсәң дә бу? Чөнки җәй көне Булат белән күрешкәч, беренче тапкыр мин аңардан сорадым. Булат, нәрсә тартып кайтарды сине монда дип. Син җавап бирдең, менә өйләнергә кайттым әле, күзләргә кайттым әле дип. Шуңа күрә сорыйм инде синнән бу сорауны. Актуальмы дип безнең кызлар өчен. Актуаль кызлар сезгә мөрәҗәгать итәм. Миңа язсагыз, кыюрак булсагыз, мин һәрвакытта танышырга, аралашырга әзер. Син үзең язмыйсыңмы? Мин бәлки минем элекке гадәтемдер ул, ялчанлык һаман да калган миндә. Синме ялчан, Булат? Ул менә ялчанлык та түгелме? Ул үз-үземә ышанып бетмәү бар шикелле. Ялчанлык түгелдер инде ул. Артык борчылу менә кеше белән танышканда, ниткәндә. Ләкин мин аны хәзер күрәм, үземдә теге Булат. Менә аңа башка исем бирергә кирәк дип белмим мин. Ул версияма Булат дип түгел, башка менә шундый киңәш бирәләр теге. Менә ниндидер ситуациядә әгәр син күреп аласың икән, инде элекке паттерныңны. Аңа исем кушып, аңа эндәшергә була. Туктале, менә торып торыймы? Мин хәзер сиңа менә булай эшләп күрсәтәм, барысы да яхшы булачак. Әйе. Теге баланы тынычландырасың аны. Менә эштә кичкенә Булатны мин әлегә тынычландырырга өйрәнәм. Алай актив рәвештә танышканым юк кызлар белән, теге ошаткан кыз янына. Ну, яр, окей. Инде булды бер тапкыр, я тырышып карадым, инде кайтага ук. Әйе. Булган икән инде. Ошатма эчендә. Ләкин әле бу соңгы арада мин җәй көненнән дип уйлыйм бит. Җәй көне нигәдер алай булмады. Җәй көне актив йөрдең син чараларга, безнең чараларда бик рәхәтләнеп танышырга була, конечно, кызлар белән. Ләкин мин алай күп танышмадым җәй көне. Әйе. Аерылышка килгәндә, аерылышымы дидең, авыр булды, әлбәттә. Һәр аерылышу минем өчен авыр булды. Ләкин үсеш бирде, Аллаһка шөкер. Ачышлар бирде минем өчен. Шуңа күрә мин аның өчен рәхмәтле генә. Шулай өйрәнә алуыма, нидер өйрәнә алуыма. Ләкин җиңел булмады, әлбәттә. Әле менә соңгы арада, әйтик, бер ел ярым дип әйттем бит. Ярты ел бик авыр булды инде. Аннары җиңеләя барды. Аллаһка шөкер. Гомумән, любой мөнәсәбәттән чыгу авыр инде ул, әйтик, дуслык булсынмы, романтик мөнәсәбәтләр булсынмы. Шулай да барыбер һәрберсенең үз все, что не делать, все к лучшему дип әйтәләр, шуңа күрә. Бәлки насыбың әле бу яктадыр. Әлбәттә. Моңа ышанам. Менә син башында ук ничектер шулай сөйләп киттең бит. Бер ара теге ябылырга туры килде дип, Алманиягә күченгәч пандемия булды дип инде, һәм шит җирдә дә шундый авыр кризислар кичергәч, һәм хәзер монда кайтып адаптация узасың, кешенең психикасы барыбер бит инде ничектер травмироваться итмәсә дә үсә, үзгәрә, үзеңдә нинди үзгәрешләр күрәсең, үзеңдә алга таба нәрсәләр үстерергә телисең дип әйтимме соң? Мин аның кайберсен инде әйтеп киттем сиңа. Менә шул стрессны киметергә телим.
барысында һәр нәрсәнең яхшы булачагына күбрәк ышанырга телим. Үземне позитив уйлауга килергә телим менә. Чөнки негатив уйлау шул стрессны көчәйтә генә, һәм ул арта гына бара. Аннары шулай ук физик тәндә дә күренә башлый, син авырый башлыйсың, ниндидер кимчелекләр туа башлыймы. Шуңа күрә аң сәламәтлеге мөһим, тән сәламәтлеге өчен дә. Спорт белән шөгыльләнә башладым быел. Спорт залга йөри башладым. Аны да әйтеп китәргә кирәк дип уйлыйм мин. Ир кеше өчен мөһим дип әйтәләр. Чыннан да шулай икән. Гомумән ирләр өчен түгел инде. Бөтен кеше өчен дә. Спорт белән шөгыльләнгәннән соң син үзеңне башкача хис итәсең һәм халәтеңне үзгәртер өчен, аңыңны чистартыр өчен хәрәкәтләнү нык булыша. Ягъни аң аша тәнеңне сәламәтләндерә алсаң, шулай ук тәнне сәламәтләндерә аша аңны да сәламәтләндерә аласың син. Ике якка эшли инде. Ансы да мөһим. Аны менә дәвам итәсем килә Казанда спорт залга йөреп, фитнес залга йөреп. Синең соравың ни турында иде? Пандемия вакытында Гомумән нинди кризислар белән очрашырга туры Кризислар килде белән. дип сорыйга әле шул. ялгызлык. Шит җирдә үзең генә булганда моны нык тоясың. Нидер кеше белән элемтә кирәк бит инде без һәр вакыт нидер элемтәдә булырга телибез, аралашырга телибез. Алманнар белән мин алай якын элемтәдә була алдым дип әйтә алмыйм. Бер алман кызы бар иде, ул андый типик алман кызы булмаган күрә бәлки башкачарак аралашкандыр, аның белән нидер якынрак теге уртак тел таба алдым шикелле, ләкин ул да инде вакытлыча булды. Һәр вакыт менә алман кешеләре белән аралашканда нидер вакытлыча мөнәсәбәтләр генә булды. Андый якын дусларым юк иде. Башка илләрдән килгән кешеләр белән якынрак мөнәсәбәтләр кыра алдым. Эштә эшләгән Америка егете белән мәсәлән без якынрак аралаштык, бераз уртак тел таба алдык. Ул да музыкант дип әйтергә була инде. Уртак нәрсәләребез күбрәк булды. Алманнар менталитеты миңа беркайчан да якын булмады, ничектер. Башка илләргә күченеп карауны син якта карамадың, Мин сәяхәт иткәндә менә үземне яхшырак хис иттем, мәсәлән, Италиядә. Ничектер күңелгә якынрак иде кешеләр, андагы атмосфера. Каршы алдылар дисең бит. Анда да татарлар каршы алды инде. Шулай татарлар белән аралашып торып, барбер компенсация булды инде минем анда. Регенсбургка еш бардым, Илшатка кунакка мәсәлән, ул Нюрнбергтан ерак түгел иде. Укыган вакытта да гел күрешеп тордым менә шулай, әзрәк компенсация булды. Аллага шөкер, ул кешеләр белән танышуыма бик рәхмәтлемен. Андый дуслар таба алуыма, анда да дуслар таба алдым барбер. Татарлар булса да инде, чит ил кешеләре әзрәк булса да, үзебезнекеләр белән аралашып тордык. Шул кризисларга килгәндә, шул ялгызлыкны тәмен тоеп, үзем генә яшәргә өйрәнеп, I learned to be okay with being alone. Шыныктың. Шыныктым. Ягъни кирәк ул үзең генә калу, һәр вакытта кирәк ул. Ләкин артык озакка китә икән, ансы да кыен. Файдага түгел. Син ялгызлык белән менә ничек көрәшеп була, көрәшеп булмыйдыр инде ул просто билгеле бер вакытта үзең, критический ноктага җитәсең дә үзеңне шушы состояниедән чыгара башлыйсың кебектер бит инде. Медитация кирәк. Медитация булыша. Син рухи яктан бик сәламәт кешегә охшагансың булат, Аллага шөкер. Аллага шөкер. Медитация ул утырып медитация ясауына түгел, гомумән халәт, медитатив халәткә керергә өйрәнергә була. Нинди генә ситуациядә булсаң да. Һәм аның иң югары дәрәҗәсенә җитсәң, анда син тормышыңны бик нык үзгәртә аласың. Мин шуларны өйрәндем. Берничә карап барган танылган кеше бар инде. Алар китапта язган, чыгышлар да ясаган кешеләр. Мәсәлән, Joe Dispenza дигән Америка кешесе бар. Ул фән белән дә шөгыльләнә, баш миен фәнни яктан өйрәнә, баш миендәге үзгәрешләрне өйрәнә һәм шулай ук рухи яктан кешеләрне
үйрәтә, дейік, давалый аларны. Үзенең чыгышлары белән, медитацияләре белән. Һәм бу яңа ачышлар. Бүгенге көндә барган ачышлар. Аларны шундый ачышлар ясыйлар. Баш миен программалап, ничек син үзеңне терелтә аласың. Төрле матдәләр бүлеп чыгара ала синең баш миең. Тәнең сине давалый ала үзеннән үзе. Нинди генә чир булса да. Шундай көчебез бар безнең. Шуңа кеше ышана икән, чынлап торып медитатив халәткә керә ала икән, шуңа өйрәнә икән. Нинди генә чир булса да, аны давалый ала үзендә. Ягъни, әлегә баягы фикерләү кешенә кайтып калабыз инде. Фикерләү дип Тотарда бер күп бит инде. Беренче чиратта ышанырга кирәк дип өйрәтәләр безне булачактан. Ну, әйе, ул күбрәк дин белән бәйледер. Ну, шулай да миндә мәсәлән ул ышану көче күп. Әгәр дә без бер үк әйбер турында сөйләсәк инде. Әйе. Шул. Ул хәзер үк чынга ашмаска мөмкин, ул син күзаллаган нәрсә, әйме? Әгәр дә аңа басым ясамыйсың икән, бу инде мин хәзер бер формулага килеп җиттем. Бер формула бар. Мин шулай карап барган тагын бер кеше бар. Аның бер формуласы бар. Ул ни дип әйтә? Инглизчә ул, Америка кыштансы да. Формуланы татарча тәрҗемә итеп карарга була инде. Но менә хәзерге моментта сиңа to have access to, ничек була ул? Синең кул астында булган дип әйтергә була бит, әйеме? Синең кул астында, яисә синең тормышыңда бирелгән нәрсәләрдән һәрвакыт сиңа күңелеңә якын булган әйберне сөйләп барсаң, менә теге нинди генә ситуациядә булсаң да инде, әйеме? Кичкенә генә мөмкинлекләр булса да, шуның күңелеңә иң якын булган һәрвакыт сөйләп барып, теге теләгән нәтиҗәгә артык басым ясамасаң, син аңа тизрәк барып җитәсең. Ну, тизрәк барып җитәсең дип инде. Син аңа күбрәк ябышкан саен, ул синең ерагая бара. Менә ул нәтиҗә, ул максат дип әйтик инде, син теләгән нәрсә. Ничектер Син тормышында теләгән нәрсә, ул сиңа хәзерге моментта кирәк булган нәрсә булмаска мөмкин. Ягъни син рәхмәтле булырга өйрәнәсең инде, кыскача әйтсәк, әйеме? Булган нәрсәләрдән рәхмәтле булырга өйрәнәсең. Әйе. Шөкер итәсең. Шөкер итәсең. Әйе. Ничектер җиңелрәк карарга өйрәнергә димәк. Әйе. Не зацикливаться. Ләкин менә шушы әйберләрне аңлар өчен күпмедер вакыт, тәҗрибә кирәк. Менә мин аны әле күптән түгел аңлап киләм. Ул гади нәрсә шикелле инде бер караганда, аны безгә генә әйтеп тә торалар. Тәрбиядән дә килә бит инде безнең дингә дә бәйле ул, әлбәттә. Шөкер итә белү, анда булган әйбергә рәхмәтле булу. Алар инде безгә тәрбиядән килә бит инде. Ләкин без аны бәлки аңлап тормыйбыздыр. Ну, хәзер бик күп бит инде социаль челтәрләрдә таралган андый әйберләр. Там көндә язып чыгарга, үзеңнең нәрсә өчен мин әйе рәхмәтле бу көн. Ул баш миеңне программалый, син көн саен 3 көн әйбер язсаң да, бүген көн өчен рәхмәтле булган 3 әйберне язсаң, ул файдага. Теге in the long run. Әйе. Кишәм. Ничек хис итәсең син гомумән үзеңне менә хәзерге вакытта дип әйтик, аңладым, бераз теге ничектер приземление җитми, әкренәю кирәк дип әйтәсең. Шулай да син туган ягыңа кайттың, ниндидер җиңеллек хисе бармы, рәхәтлек хисе бармы, предвкушение, любопытство. Әйе. Ну, менә соңгысы бар. Любопытство. Любопытство. Кызыксыну. Excitement, инглизчә әйтсәк. Андый сүзләр күп менә татарча, ничек әйтергә соң аны? Кызыксыну дидек. Кызыксыну дип әйтергә була инде, әйе. Ни булачак икән дигән, әйе, һәм яхшы булачагына ышану бар инде, ала бирсә. Үземне дөрес җирдә кебек хис итәм. Монда булырга тиешме кебек хис итәм. Әлегә булса да, әйе. Алмайында булганда, монда булырга кирәкме дигән хис еш була иде минем.
Ул тәҗрибә кирәк булгандыр, әйе. Аның өчен мин рәхмәтлемен. Ләкин инде бирәктә соңгара да монда кайтырга кирәк дигән тойгы булды минем. Һәм ул килеп чыкты. Ул мияне алдан ук ничектер сиздем, төгәл белмәдем бит инде җәй көне кайтачагымны. Ләкин барыбер да сиздем менә шушы җәй булыр әле Алла бирсә дип. Һәм ул үзеннән үзе килеп чыкты шикелле инде ул. Ләкин син аны үзең эшлисең бит инде чынлыкта. Аннары үзеннән үзе килеп чыккан шикелле тоела инде ул сиңа. Син үзеңне үзең программалайсың. Киләчәк сценарийләргә. Килеш амансы белән. Әйе. Ниһаять Булат бәхетлеме? Бәхет бер кем әле ул буддист абзый бар була инде, видеосын күргән бар. Ул нәрсә дип әйтә? Мин ошаткан идем аның әйткән сүзен. Мин бәхет сүзен нәрсә дип әйтә ул? Бәхет сүзен кулланмыйм ди ул, әйме? Ул әйтә, кеше бәхетне теге шатлык белән ассоциациялый дип әйтә ул, әйме? Бәхет шатлык түгел, инде сөенеш, әйме? Бар бит әле шатлык булса, аның капма-каршысы булачак һәр вакыт. Ягъни көенү, сагыш, инде капма-каршысы ни сөенешнең, шатлыкның көенү дип әйтәме? Әйе, ягъни минем өчен нашел баланс булу, менә ул бәхеттер бәлки. Артык шатлыклы да, артык моңсу да булмаган халәт. Шул медитатив халәт булса, медитатив халәт. Бәхет урынына медитатив халәт. Без синнән YouTube'та озын медитация көтеп калабыз, яме? Мин шәхсән үзем иртәләрен шуны тыңлап медитацияләрмен. Ярар, алып булса, аңа җитсәм, ну, әйе, бәхетлемен, рәхмәтлемен дип әйтер идем мин. Барысы өчен дә рәхмәтлемен. Бәхетлемен дип әйтергә буладыр инде алайса. Шәп. Миңа калса шушы позициядән башкаларын да бәхетле һәм рәхмәтле итеп була, шуңа күрә Олга Булат. Шанабыз сиңа. Тагын әйтәс фикерләрең калдымы? Мин гел сорыйм гадәттә үземнең интервьюлар узагында, подкаст узагында. Фикерләрең бәлки калгандыр. Әкренләп төгәлләйбез. Рәхмәт сиңа алсу чакырганың өчен. Сиңа килгәнең өчен рәхмәт. Алманиядән ук кайттың. Төшерүчән дип әйттек. Мондый подкастта күптән катнашырга хыялланып, мин теге Алманиядән карап утыра идем бит инде, кайнатма чыга иде элек. Кайткач, кайчан шундый подкастка чакырырлар икән дип хыялланып утыра идем. Менә кайнатманы да кайтарырга кирәк булат. Әйе. Монда бит инде мюзикл. Әйе, ансы да өлешчәныкы буган димме? Әйе. Шатмын. Монда булырга, сезнең янда булырга, шундый кешеләр булуына нык шатмын. Рәхмәт. Рәхмәт. Бездә бик шатсыз. Рәхмәт. Без әле хәзер фотога төшәбез, чөнки безнең матур традициябыз бар. Әйе. Ярар. Әйе, безнең хәзер традициябыз бит инде, әйме? Булат, без төшәбез менә шу пленкага, нарсың мин аны Тосма. Әйе, тосмага. Юкка гына тосма дип аталмый бит. Фируза, маэстро кил. Якынрак утырыйк әле Булат белән. Аны шундый тавыш чыкты. Әйе, спишкасы. Минем чәчнең ни күрмәдем соң теге җиргә. Бу сразу кадрга берсе что. Яңадан төшерәбез. Күренсә. Әйдә. 1, 2, 3. Юк, басмый. Эй! Кеш что ли? Юк. Басмый. Бир әле. Что ты не так? Ну-ка. Ни булды җаным? Ни булды сөйлә. 1, 2, 3. Ага, oldu. Күзне йомдым тоже. Ярар инде. Ганча. Бу disposable камера түгелме теге? Юк, бу каян килгән камера? Бу гадәти камера. Инде тагын баралар. Кайда ясатасыз аның тасмасын? Фильтрда безнең андый җирләр бар. Алар кыйбат. Озында. Кыйбатмалар? Ну, бәясе бар кебек, мин әле беренче генә эшләтеп караячакмын. Ну, алай ук кыйбат дип әйтмәс идем инде. Аның пленкасын аерым сатып аларсың һәм проявлять итү инде. Шәп. Вот, шул. Шуның белән Outro. шул, Аутро, аутро. Аутро. Йомгак. Без дә бик шат идек, бик бәхетле идек. Бүген синең белән күрешергә, сөйләшергә һәм әйдәгез
элемтәдә калдык. Минем каналым әлегә бик кечкенә булатыннан кечкенәрәк, шуңа күрә язылырга онытмагыз. Лайкларыгызны жәлләмәгез һәм әлбәттә комментарийлар калдырыгыз. Алсуга язылыгыз, зинһар өчен. Ие. Минем язылышлар да күрәчәк инде моны. Ола бирсә, куйсаң. Куябыз, коллаборация ясыйбыз. Ура! Алсуга язылыгыз. Рәхмәт. Исән сау. Пока-пока.